Ышанмаганнарына һәм күннәләре каты булуына ул аларны шелтәләде. Чөнки алар үледән терелеп торган Гайсаны күрүчеләргә ышанмадылар. Ул аларга айтты: «Барыгыз, бөтен җир буйлап барлык кешеләргә яхшы хәбәрне таратыгыз. Иман китереп суга чумдырылу ялысын үткән кеше коткарылачак, иман итмәүче исә хөкем ителәчәк. Иман китергәннәр мондый галәмәт билгеләре күрсәтерләр. Алар минең исемемне әйтеп, җеннәрне куеп чыгарырлар, яңа телләрдә сөйләшерләр, кулларына йолланнарны алсалар яки агу эчсәләр, аларга зыян килмәс. Авыру кешеләрнең өстенә кулларын куйсалар, алар савыгырлар. Шулай дигәннән соң Ходай Гайса күккә алынып, Алланың уң ягына утырды. Шәкертләре китеп, бөтен җир буйлап яхшы хәбәрне таратып йөрделәр. Һәм Ходай аларга ярдәм итеп торды. Аларның сөйләгәннәрен илаһи билгеләр белән раслады. Шөкер сиңа, Ходай, шөкер сиңа.